Баршагызга да кайнар сәламнәр, дуслар. Киләсе сәгатьтә TMTV каналының мөһим музыкаль бейеклек хит парады һәм мин Ранил Нуриев. Артист тормышы юлда үтә дигән фикер йөри. Һәм бүгенге тапшыруда без нәкъ шушы темага сөйләшәчәкбез. Җырчыларыбызның кайда гастрольләрдә булуын һәм кайсы шәһәрләрне яратуын ачыкларбыз. Алдагы минутларда сезне бары тик популяр хитлар һәм иң кызыклы яңалыклар көтә. Без башлыйбыз. Инде традицион рәвештә без хит парадыбызда бер җырчы белән сау булашабыз. Кызганыч, ләкин моны кагыйдәләр таләп итә. Бүген без тапшыру кысаларында Альбина Апанаеваның "Син минем матур кызым" җырын соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Альбинага уңышлар телибез һәм музыкаль бейеклектә кабаттан көтеп калабыз. Иң беренче туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. TMTV каналына топ клип хит парады аша килеп кергән Әнвәр Нургалиев музыкаль бейеклек хит парадына аяк баса. Һәм дуслар, аның соң дисең микән җырын каршы алыйк. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнәр юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң
дисең микән? Соң дисең микән? Эльмир Нагимова гастроль сүзе белән ныклап таныш. Җырлый башлаганнан бирле ул гастрольләрдә йөри. Тамашачы белән җырчы арасын тагын да якынайту өчен район авылларга йөрергә кирәк ди ул. Эльмир фикере буенча тамашачы мәхәббәтен яулар өчен аларны яратырга, алар белән очрашып торырга кирәк. Yazlarımda şeşek ata bitip bakışamda Kilem onun yanlarına yüreğimni bit aşarıga Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Kiyermen appak gülümek Ak vəğdələrgə deyilənib Yaşasın məngə par yürək Okolum ağaç, okolaştay Şeşekləri bik hoş isli Yazgı jillərdə pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Olam ağaçım, inlerini Koşup sina sığınam Hayırlı yol dile tevgi Adımım gümür yolundan Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Музыкаль бейіклікнің шираттағы резиденті Айрат Сафин. Еш болуына қарамастан жыршыны көп кенә районларда күтіп һәм яратып қаршы алалар.
Айрат өчен гастрольләрдә йөрү бик күңелле, ләкин аны кайда һәм ничек каршы алачакларын белмәү генә бик борчый һәм куркыта. 8нче урында сагындым авылымны җыры белән Айрат Сафин. Sağınıdım avılımınım yemyeşil şiremli uğramı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Sağınıdım avılımın kırlar Turgaylı kingbası yılları Şu yıllar ızganı da Turgayjın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Şu yıllar ızganı da Turgayjın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Sağınıdım avılımın küller Bederek dalı yılgeni gül yağı Sanduğaş sayrağaş Güngülge mıntılıgaş İske alam yaşlığım tonları Sanduğaş sayrağaş Güngülge mıntılıgaş İske alam yaşlığım tonları Sağınam avılımın Yaşlıkta ıskalıgan jileri Aytkanı da üzülemi düzümeymen Yaşlıkının tabılma sizleri Aytkanı da üzülemi düzümeymen Yaşlıkının tabılmaz izleri Sağınıdım avılımın Yemyeşil şiremli uğramı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Илназ Гариповның социаль шелтәрләрен карагач, аны гастрольләрдән кайтып кермәгәнлеген аңларга була. Әле Мәскәү, әле Пермь тамашачысы белән җырчы селфилар ясый. Бүгенге көндә дә ул ныклап концертларына әзерләнә икән. Илназга уңышлар теләп, аның җырына күчик.
geçmişide kalganman. Nişikene tırırsam da seni unuta olmadım. Hazırımda sensiz yaşayıp olmağımı anladım. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Bir haber gelse eğer sen yaşagan tarafta, yaxshi kayf bilan to'lib qizarib ota har tong. Nishikina tırırsam da seni unuta olmadım. Hazırımda sensiz yaşayıp olmağımı anladım. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sen benim songa tutalışım, yürek seni üzüldü. Niye şimdiyim sıramı yaradan bete gitti. Sıramı yaradan bete gitti. Бүген Артур Марат дуэты 6-нчы урында. Күптән түгел алар белән Арча районында кызыклы гына вакыйга булган. Концерт башланган. 1-2 җыр башкарганнан соң бер апа сәхнә янына килеп, үзегез киләсенә ышанмаган идем дип әйткән. Күрәсең, безне Казанда гына җырлыйлар дип уйлаганнар, ди Артур. Димәк, Артур Марат дуэтына гастрольләр турын арттырырга кирәк. Əgər mini zəbzəngər күккә qara Син яшәгән якка таба Аккошылар очып бара Тик әйтәле мәхәббәттә Аккошыларга тиңемебез Тиң икәнбез аккош булсын Безнең шартлы билгебез Эзләрсең син аккош
зәңгәр күктән ак кошларны тапмаса аларның бит гомерләре зәңгәр күккә бәйләнгән күпме ак кошның гомере ак болытка әйләнгән. Бик сагынсаң ак болытлар күренер ак кош булып ак мамыклар бар иде очыртыр ак кош булып кар бөртекләр. Бөртекләре алдыңда бөтелеп йөрерләр, аннан күз яшьләрем булып керфегеңдә эреләр, керфегеңдә. Кешегә чәчәк бүләк итәләр, ә миңа ашарга ташыйлар ди Илсия Бәдретдинова. Җырчы гастрольләргә бик еш йөри. Һәр гастроль аның өчен бер вакыйга. Хәтерләсәгез, без сезгә шоу-без тапшыруында Илсиягә Уфада узган татарча солянка концертында тәкъдим ясаган егет турында сөйләгән идек. Нәкъ шул егет Илсиянең миләшләрем концерт программасына да килгән. Менә ичмасам, мәхәббәт кешедә. Кул селтәсә якын дуслар, ул ягылды тормасы диеп, шатлансалар дошманнарың булмасы диеп, өмөтен үссә туганнар, ул безнеке түгел диеп, сөйгән кешең китсә ул таш күңеле диеп, бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас, алга атла бер генә килми җиргә яз, бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас, алга атла бер генә килми җиргә яз. Юлларда егылулар җиң, авыр кире торулары,
сілтеген дуслар дос түгіл. Ташлап кеткен ярлар шит яр. Бір егілгаш тұра алсаң үмітің бар. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Білесізме, міне бәлекей шақта бізге бек көп қонақлар келелер. Табын артларында мотор еттіріп, сөйлешіп отырғанда, достар айтышкенде екі кішінің бірісі басып, мен сізге көңіл тынышлығы тілейм деп әйтелер. Ол вақытта яшьлік білен балашақ білен мен аны аңламағанмын. Міне бүгін еллар өткеннен соң мен сіздің қаршығызда басып, түгел аңлап, һәмме баршағызға да көңіл тынышлығы тілейм. Мен яратам сізді. Бүтінігізді де айрым етірім. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Тағын бір тапқыр. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. И соңғы тапқыр. Бар күшіңді жаяп тұрып бас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Біргіне келмей жерге яз. Біргіне келмей жерге яз. Рахмет иксар. Бүгінгі күндә Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрамов үзләренең сольный концертларына әзерләнеп йөри. Гастрольләргә килгәндә күңелле дә кызганыч та вакыйгалар булуын сөйләде иҗади пар. Булат Бәйрамов өчен еракта яшәүче татарлар белән очрашу, аларның миллилеген күреп соклану бик ошый. Шуңа күрә дә ул гастрольләргә бик теләп бара. Татар эстрадасының парлы җырчылары һәм аларның популяр хитлары сезнең экраннарда. Рахмет. Тәмле булган. Кайчан син үзең ошырга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Сын мәртәбә гашык булдым бугай, сын мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Сын мәртәбә, соңгы тукталыш
Sultan inde diye Мәхәббәтім шулай сайладым Соң мәртәбә Соңғы тукталышта Мәхәббәтім Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә, соңғы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды Бүген музыкаль бийеклекнең көчле эшләгән җырчы Эльвина ачып җибәрә. Эльвина гастрольләрдә кызыклы вакыйгалар булуын төгәл генә исенә төшереп әйтә алмады. Лирик җырчы булгангадыр аңа гел чәчәкләр бүләк итүен һәм район шәһәрләрдә үзен бик яратып каршы алуларын гына әйтте. Яратмаслыкмы дисең гүзәл җырчы Эльвина. Түзә икән йөрәк, түзә икән моң-зарына олы сагышына тапкач кына югалтканына да ялгышларга торган язмышына Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң улы Яшнәсен тезгеннәрем шартылап үзелгәндә Йөрәк дәшә миңа дәшмәс Түзә икән йөрәк, түзә икән абынырга җиткән Шокларында серләреңне җилләр таратканда Син барыбер аны яратканда Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң Улы бит белә үзенең бер яшнәсен Тезгеннәрем шартылап үзелгәндә Йөрәк дәшә миңа дәшмәс Тезгеннәрем
şartılap üzülgende Yürek deşemina deşmesin Düze yürek düzmin işlesin son Ulu bit bile uzunun bir yaşlasın Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina deşmesin Исігізге чырамдыслар, 17 декабрь күнні татар эстрадасында зор вақиға болашақ. Пирамида көңіл ашу үзәгінде ең популяр жыршыларға алтын барсыны тапшырылашақ. Сіздің һәр бірігізінде әлігі грандиоз вақиғаның үзәгінде боларға шақырабыз. Келесі жыршыбыз Эльмир Сулейманова бұйыл татар жырында қатнашармы? Тизден барысы да ашықланыр. Әлігі менің язым сен екен жырын біргелеп тұрмақ. Şeşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şulşak eğlengenleri Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şulşak eğlengenleri Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Siz geldik sayrı kuşlar dallarda Paralap sayrar şunu tuğanalarda Biz birge biz şuna yaptık tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge biz şuna yaptık tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Sensiz yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene
yazın min ikenmin min gene Taşı sular kağadulukım Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Beketli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Hit paradımızın birinci orununda bugün Güzel Urazova. Güzel bugünkü günde gastrollerde yeri. Jırşının ijatı bilen kızıksıngan kişiler biledir indi. Güzel Urazova şans tur dip atalgan beygi ütkere. Gastrollerde әлігі beygini bik yaratıp kabul itellerdi jırşı. Bilmevşiler bulsa Güzel'nin konsertlarına rahim etiniz. Müzikal beyikliknin absolut lideri Güzel Urazova. Ашып күңел
Менә шулай дуслар, артист тормышының бераз гына булса да серләрен ачтык. Гастрольләрдә нинди генә хәлләр булмасын, үзенең яраткан тамашачысы өчен артист кеше үз юлын дәвам итә. Ә бүгенгә менә шулар, мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.